Дуслар, сез җир шарының иң күп өлеше нидән торганны беләсезме? Бу океаннар, материкларны айырып торучы бик зур күләмдәге су. Җир шарының 3/2 өлеше су белән капланган. Шуңа безнең планета космостан зәңгәр төстә кебек күренә. Галимнәр океаннарны берничә төргә бүлә. Тын океан – ул иң зур һәм тирән океан. Җир өслегенең иң күп өлешен алып тора. Атлантик океан төньяктан көньякка таба сузыла. Бу океан суларында планетабызның климатына йогынты ясаган җылы Гольфстрим агымы уза. Һинд океаны иң җылы океан. Шуңа да аның суларында бик күп үзенчәлекле су үсемнәр һәм балыклар яши. Төньяк Боз океаны бөтен төньяк поляр өлкәне алып тора һәм ел буена аның күп өлеше боз белән капланган. Океаннарда су һәр вакыт хәрәкәттә тора. Анда төрле агымнар барлыкка килә. Алар материклардагы һава торышына һәм хәтта климатка йогынты ясый. Океаннарның төбе 6000 метр тирәнлеккә кадәр булырга мөмкин. Анда тигезлекләр генә түгел, төрледән-төрле тау тизмәләре дә, упкыннар да, хәтта вулканнар да бар. Океаннарда бик күп җан ияләре, су үсемнәр. Алар белән алдагы чыгарылышларда танышырбыз. Шаян Галим белән теләсә кайсы сорауга җавап табарбыз.